Кешеләр сугыша, кан коя, киселә меңнәрчә гомерләр. Төн буе улашып якында, иснәнеп йөриләр бүреләр. Күпме кан, яшь ат ите, ялтырый бүренең күзләре. Бик моны төн буе атышып тураган кешеләр үзләре. Бүреләр башлыгы карт бүре, исереп кешеләр канына йөргәндә, сискәнеп туктады бер авыр яралы янына. Яралы ыңгыраша, саташа, каенга терәгән башкаен. Кызганып егетне җил белән, тибрәнеп сыкрана ак каен. Кызганып егетне елыйлар, Миләүшә һәм Ләлә чәчәге. Түгелә үләнгә чык түгел, гөлләрнең гөнаһсыз яшьләре. Карт бүре егетне иснәде, аптырап күзенә карады һәм кинәт нидәндер сискәнеп бер читкә тайпылды яралы. Яралының зәгыйфь сулышы бәрелде бүренең борынына. Юк, бүре тимәде, сак кына борылып юнәлде юлына. Таң белән килделәр кешеләр, күрделәр яралы егетне. Яртыла шул тайган исеннән, шулай да яшәве өметле. Кешеләр егетнең тәненә кыздырып шампунлар бастылар. Туйганчы җәзалап, соңыннан ялгыз ак каенга астылар. Кешеләр сугыша, кан коя, киселә меңнәрчә гомерләр. Төн буе улашып якында, иснәнеп йөриләр бүреләр. Бүреләр! Ләкин бүреләр бу кадәр үк йырткыч.